Хайырлы кич дип сезне ТМТV каналының яңалыкларга бай булган шоу-без тапшыруында сезне сәламлим мин, Ландыш Нигъматҗанова. Бүгенге тапшыруда Ямлы төркеме нинди бәйгедә катнашып, нинди үрләр яулаганын, илгәре туган көнен ничек үткәргәнен, Мөнир Рахмаев нинди хыялларын тиздән чынга ашырыр икәнен белергә теләсәгез, киләсе сәгатьтә телевизор экраннарыннан аерылмагыз. Иң кызыгы әле алда. Башлыйбыз. Май азагында Башкортстанда төрки яшьләренең Урал моңы халыкара җыр музыка ачык бәйге фестивале узды. Быел анда 70 кеше көч сынаган. Элеккеге елларда бу бәйгедә җырлау усталыгы гына сыналса, быел җиңүчеләр 3 номинациядә билгеләнгән. Җырчылар, вокаль-инструменталь ансамбльләр, милли музыка коралында уйнаучылар. Безнең республикабызның исемен яуларга ямлы төркеме барды. Күбрәк Башкортстан җырчыларына өстенлек бирүләренә карамастан, безнең чыгыштан соң филармония бинасы алкышларга батты, дип сөйләде төркемнең солисткасы Гөлназ Батталова. Һәм әлеге алкышлар юкка булмаган. Безнең кызларның чыгышын жюри әгъзалары зур бәялиләр. Һәм нәтиҗәдә алар беренче урынны яулыйлар. Ямлы төркемен чын күңелдән әлеге җиңү белән котлыйбыз. Һәм алда да иҗади уңышлар теләп калабыз. Җилләр назлы чәчләремне әйтерсең дә синең куллары тик яндыра йөрәгемне син кабызган сөю кучагы ерак икән серле таңнар күкләрдә шәзәңгәр афакларда гөлләр булып чәчәк атам туган җирем синең кочакта. Җырчы Илгәрәй туган көнен үткәргән. Җырчы көне буе якын дусларыннан, туганнарыннан котлау сүзләрен кабул иткән. Кичен якыннар түгәрәгендә Константинополь коттедж комплексында бәйрәм иткән. Йылдызлы кунаклардан 2 адаш булган: Илназ Бах һәм Илназ Сафиуллин. Җырчының дусты Рөстәм фотосессия бүләк итсә, әти-әниләре Кырымга путевка бүләк иткәннәр. Тиздән ул җылы якларга юл тотачак. Шоу-без тапшыруының командасы Илгәрәйне узган туган көне белән котлый. Исәнлек, саулык, гаилә бәхете, иҗади уңышлар теләп кала. Елгаларга су эчәргә төшәп парлы аккышлар пар канатларны каермый яшәсәк иде дуслар гүзәл бакчада кырылган аккышлар ялары китермәсен бәхетләре пар булсын дөньялары гүзәл бакчада кырылган аккышлар ялары китермәсен бәхетләре пар булсын дөньялары. Татар эстрадасының энерджайзеры Мөнир Рахмаев башы белән эшкә чумган. Сабантуйлар чыры башланды бит. Ә безнең Мөнир сабантуйлар рекордсмены. Аның клоны бардыр ул, югыйсә ничек бар җиргә өлгерә икән, дип сөйлиләр аның турында. Ничек өлгерү бу Мөнирнең үзеннән һәм аның тырышлыгыннан гына тора. Иң мөһиме, кайда гына бармасын, аны бар җирдә дә түземсезлек белән көтәләр. Бу көннәрдә җырчының җанатарлары аны Әлмәт, Баулы, Түбән Кама, Арча, Лесхоз районнарында һәм башка җирләрдә күрә алачаклар. Аннары инде җырчы берничә көндә Туниска ял итәргә барырга планлаштыра. Һәм иң мөһиме, җырчы үй төзергә җыена. Миңа тиздән 30. Мин гаилә кору турында уйлыйм. Ә гаилә корганчы беренчедән үз нигезеңне салырга кирәк, дип сөйләде коллегабыз. Тик бер генә җитешсезлек бар. Гаилә корырга Мөнирнең сөйгән яры юк. Шуңа күрә кызлар актив булыгыз, мөмкинчелегегезне кулдан ычкындырмагыз. Бит сасынлы егет булып, менә сахна турына. Җырлый-җырлый биюләр бигрәк күркәм күрә.
Әйдәле, берсеннән-берсе матурлы эшләпәләр киясең, күзләреңне уйнатасың, әйсең кемне сөясең? Җылларыңда, моңнарыңда былбыллар сайратасың. Сер түгелде инде хәзер кемне син яратасың. Галига барам әле дип гомер буе җырлыйсың. Менә шул сүзләрең белән тынычлыкны урлыйсың. Бер вакытта бер яшьлектә диеп белән җырлыйк әле. Җырламый түзеп буламы күңелнең шундый мәле. Суларда балык йөзәдер ялтырый тәңкәләре. Күрер күзгә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Күрер күзгә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Туган телне кадерләгән халык кадерле булыр дип әйткәннәр безнең әби-бабаларыбыз. Безгә татар телендә аралашучы, татар телендә иҗат итүче һәм татар музыкаль телевизион каналында эшләүче кешеләр буларак бар Россиягә танылган милләттәшләребезнең, үз телебезне, үз милләтебезне данлаган артистларыбызның чыгышын күзәтү икеләтә куанычлы. Күптән түгел беренче каналда без страховки телепроекты тәмамланды. Әлеге проектта безнең милләттәшебез Давай поженимся тапшыруының алып баручысы Роза Сәбитова да катнашты. Кызганычка каршы тапшыруның бер чыгарылышында Роза аягын имгәтте. Шуңа да карамастан ярым финалга барып җитте һәм баллар җитмәү сәбәпле төшеп калды. Тапшыруның финалында Розаны мәртәбәле кунак буларак чыгыш ясарга чыгардылар һәм ул бар Россиягә татар милли костюмында татар биюен биеп күрсәтте. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәдиф Еваев куйган биюне Роза Сәбитова башкаруында бергәләп карыйк дуслар. Шоу-без тапшыруы сезгә һәр атна сайын яңа клиплар тәкъдим итеп тора. Бу атнада да искәрмә булмас. Игътибар экраннарга. Буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Без идек, без унике кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңга канчы шулай шаярырга көлергә. Без идек, без унике кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде.
шибәр кызлар бар иде. Эх, дәрте бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Яшик дигән дәртебез, моң тулы күңелебез. Җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар. Шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert var idi, kиң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Эх, дәрте бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Инде 3 ел рәттән татар эстрада артистлары яраткан тамашачысына театраль солянка проектын тәкъдим итә. Быел артистлар президент агай Фатир давай дигән спектакльне тамашачыларның хөкеменә чыгарды. Тамашачылар яңа проектны ничек кабул иттеләр? Артистлар әлеге тамашага ничек әзерләнгәннәр? Мин башкарган персонажның минем белән уртак яклары бармы? Бу сорауларга җаваплар сезнең экраннарда. Сәлам дуслар, гадәттә театр элгечтән башланып китсә, безнең өчен инде ул сәхнә артыннан башланып китә. Президент агай Фатир давай эстрада һәм спектакль элементлары белән үзенчәлекле музыкаль проект. Кемнәргә нинди роль эләккән, кемнәр нинди рольне башкара, әлеге репортаждан без белербез һәм инде сезгә күрсәтергә тырышачакбыз. Ялгышмасам, Иркә сүзләрен ятлап утырамын да. Иркә, сәлам, ничек хәлләр? Минем сүзләрем ятлаган, мин кешеләрне карап утырам, контрольдә тотып, алар дөрес сөйлиләр микән, юк микән дип. Дөрес сөйлиләр мисең, нормаль, яхшымы? Бар, нормально, бүген әйбәт. Дөресен мен әйткәндә, менә моның мин сүзләрен ятладым дип әйтә алмыйм. Сүзне ятлап булмый. Мин җыр сүзләрен дә ятлый алмыйм. Мин шунда карап куеп башта җырлый, өйрәнәм, җырлый-сыңа. Монда да уйный-сыңа. Мин гомумән сүзләрне бик тиз ятлыйм. Җыр сүзләрен ятлап өйрәнгәнгәдер инде. Шуңа күрә репетициялар вакытында барысында тиз генә истә калдырдым. Әле бүген дә бу сүзләрне белмим. Көнне буе укыйм, төнне буе укыйм. Килгәч тә нитәм, менә Венера апа белән без бергәләшеп Венера апа мине сүгә, әйдә менә шулай ит, менә былай ит үзеңне дип. Мине бар тик Венера апа Ганиева гына күтәреп поддержать итте. Әлбәттә, әле Күпме? склерозы юк вообще. Тиз өйрәндем. Дуслар, менә мондый ландыш Нимаджанов сез әле күргәнегез юк. Әле аның кулында әле швабра да бар, ләкин без ул сәхнәдә калды бугай. Ничек сиңа менә мондый рольдә? Әйбәт? Шәп? Ничектер бит инде швабра белән сине күрергә ияләшмәгән, ничек кабул итте тамашачы? Белмим инде анысын, кызык көләләр бугай, көлеп утыралар. Белмим кешенең фикерен, кичә бик күп смслар да килде, шалтыраттылар да, видеолар да җибәрделәр. Халык белән дә ничектер кичә рәхәт булды миңа эшләргә. Миңа калса, бүген тамашачы бераз гына яхшырак тияр идем. Кичә безне бик үк аңлап бетермәделәр димсең инде шунда. Бик җылы кабул итәләр. Без инде бераз теге дулкынлану хисләре бар әлбәттә инде сәхнәгә чыкканда. Халыкның шулай теге җылы карашларын сизеп, тынычланып, рәхәтләнеп эшлибез, җырлыйбыз. Безне тамашачы һәрвакыт ярата. Шуңа күрә тамашачыга зур рәхмәтле әйтәбез. Менә әлегесе минутта сәхнәдә күренеп торды, тамашачыга ошады. Бик матур иттереп кул чабып утырдылар, карашлары тыңлап утырдылар. Безнең белән җырда булдылар, безнең белән уйнадылар. Әллә яратып, әллә жәлләп кул чаптылар, ну рәхәт булды. Карап торам да, Илназ менә синдә генә теге ялтыравыклы матур киемнәр генә. Бу син сөйләштеңме әллә Илназ белән махсус матур кием киергә? Юк, монда бит бу бит концерт, монда концертта күргән юк минем, бу бит экзотичный. Фатир Хрущевкада без бөтенебез
Теге элекке киемнән диделәр дә, элек мондай кием булмаган инде ул. Но шуңа әзрәк кенә образ чыгарга булдык инде. Гүлназ безгә һәрбер безнең образларын күз аллаганча, үзе күз алдына китергәнчә аңлатырга тырышты. Һәм дә мен сине менә шундыйрак формада күз алдына китерәм дигәч, инде минем иң ул аңлатканнардан соң иң беренче менә шу кружокланган күлмәгем бар иде. Миңа аны апа кружоклап биргән иде, шуңа күрә мин күлмәкне инде хайран гына шуактый гына кидем. Сәхнә түгел, көндәлек тормышта бик яратып кигән идем. Ә менә хәзер ул миңа бу рольгә бик тә килешеп торадыр дип саныйм мин. Biz indi менә Артур белән инде 20 елдан артык сәхнәдә, ну менә үзебезне менә гомердә беренче тапкыр сәхнәдә шорты белән чыктык. Рәхәт икән ул. Эльвира, син ялгышмасам инде беренче тапкыр уйнавың түгел, ничә театраль солянкада катнаштың? Бу әле минем икенче генә театраль солянкам. Мин тегесендә печән урлаучы авыл хатынын уйнасам, бусында инде шундый рәсем низамга гашыйк булып йөрүче, шундый шигъри җанлы, шундый йомшак, бер гади генә бер коммуналь фатирда яшәп язучы бер кызны уйныйм. Мин шул инде коммуналкада яшәп ятучы 7 бала анасы. Минем ирем Илдар Ахметов бер бик шустрый булмаган кеше, үткен булмаган. Пешмәгән. Пешмәгән. Мине тормышны үзем сөйрәп, үзем килеп алып бара торган бик теге усал гына, даже әшәкрәк тә дип әйтәм үземне. Хатын, аждаһа дип әйтә инде миңа анда ирем. Акыллы, тәртипле кешеләтей, хатын Эльмира Сөләйманова. Яхшы семьябыз, монда кешеле семьябыз. Әти ролен башкарам инде. Малайларым теге элеккеге Казан егетләрендә җырлап биргән иң талантлы җегетләр Артур Марат. Менә минем беренче малай җырый. Әкрен генә хәзер чыгалар инде сәхнәгә. Менә Артур бу минем малай инде бу. Бик усал әти ул. Безнең әниебез добрый, җуаш, йомшак, шундый. Гел ашатып тора мине. Юк, безнең әтиебез бик каты шундый требовательный дип әйтәсе килә. Ул молодец. Ул шундый дөрес әти ул. Авылдан килгән менә шушы коммуналкага килеп урнашкан һәм шунда күпмедер риэлтор булып бергән менә шундый рәсем ролендә бүген. Мин инде үземнең характерыма хас түгел роль. Бу инде яшы 40-ка җитеп барган, бай ир эзли торган хатын-кыз ролен башкарам. Бу инде шушы ишелеп барган коммуналкадан яшәп туйган, тизрәк кенә тиз генә кияүгә чыгып китәсе килә. Ләкин кияүнең дә бае кирәк. Нәхәр депутат ролендә бүген катнашам, кичә катнаштым, бүген катнаштым, бик җаваплы роль әлбәттә. Бик ответственный роль. Мин Тияркәй, Илдарның аның главный инде роле виртуаль инде мәхәббәт Илдарның. Коммуналкада җыештыручы хатын булам. Ләкин үз хыялымда инде минем йолдыз буласым килә, гомер буе җырчы буласым килә. Шуңа күрә мин җырчы образында кирип китәм әле. Эльвира, син Илназ Минвәлиевнең хатыны ролендә булдың, минисең, башкарасың. Ничегрәк ул менә Илназның хатыны булу? Әйбәт. Әйбәт. Бик рәхмәтлемен шундый үземә туры килә торган роль миңа эләккәнне. Бүген инде барыгыз да күрәсез, бөтенсә хас булган рольләр эләкте. Мин Илназның тыныч бер ашап туймый торган бер хатыны. Тормышта иркә һәм менә син сәхнәдә булган иркә нәрсә белән аерыла? Акырмыйсыңмы син? Мин сәхнәдә акырып йөргәнем юк, мин җырлыйм, мин ишәп акырып йөрим. Булай, ну, әзгенә акчашлык бардыр инде. Гөлназ бит инде ул безнең шундыйрак теге минем үткенлегемне карап, сиңа бу роль бик туры килергә тиеш дип миңа бирде инде. Мин бик рәхәтләнеп, бик теләп алдым бу рольне. Мин бит инде Эльвира Хамматова ролендә уйнасам бик сәер булыр иде. Ничектер халык та әйтте, менә дуслар да әйттеләр, кичә килгән кешеләр, иркә бик туры килеп тора сиңа ролең дип. Но иремне генә бүген килергә тиеш иде карарга концертны. Зинһар өчен килмә дидем. Мәгайрәтен кайтыр мин әйтәм, карый күрмә мине монда яшәп киттереп дип. Илназ, менә хәзер син инде үзеңне актер итеп тә хис иттең, җырчы да бит инде син, әмма кайсы күбрәк эш, кайсы җырларгамы, я инде актер булып уйнаргамы? Аның икесе дә ике төрле, ну бер төрле шул, икесе ике төрле. Яратып эшләсәң бөтен эштә рәхәт. Җырчы булу инде ул бер һөнәр, театр эшләү, тоже икенче һөнәр, алар икесе дә җиңел әйбер димим, но яратып уйнасаң барлык әйбер дә рәхәт. Минем өчен бу профессия, бу әйбер минем өчен бик кызыклы. Нинди генә роль бирсәләр дә, мин уйнар идем. Чөнки бу яңалык минем өчен. Икесе дә шуй. Чөнки ничектер мондый образларга кирип китү минем өчен
кызыктыр дип уйлыйм. Илназ, тулай торакта син үзең яшь вакытта тордыңмы? Тордым. Тулай торакта семья гаилә белән дә тордым әле мин. Бу тормышта бу казырта гаилә түгел, үземдә гаилә бар бит әле. Ике малай тулай торакта торып үстеләр. 90-нче елларда тордык без, мин күрдем, Аллага шөкер. Ул тулай торакның бер матур ягы бар. Тулай торак дисәк тә матур ягы нәрсә? Ул берләштерә торган җир. Шунда дуслар табыла, анда табылган дуслар, анда бергә яшәгән дуслар, анда югы бергә бар уртак бит инде. Анда табылган дуслар ул мәңгелек дуслар. Гомумән мин баракта туган бала, баракларда яшәдем мин. Менә 8 яшьтә генә без бараклардан күчеп киттек. Ул теплоконтроль заводы кырыенда зур шундый бараклар, ул шундый озын коридорлар һәм шунда инде ул коридорларда һәрбер ишек алдыннан да керосинка лампалары, гомумән коридорда пешерәләр, хуҗабикәләр үзләренең тәмле ризыкларын анда. Без инде ул хуш изләрне ишет тәмен сизгәч без барыбыз да җигреп коридорга чыгабыз, чөнки безнең күршеләр бер дә калдырмыйлар, гел безне сыйлый торганнар. Студент чакта әлбәттә тулай торакта яшәдем. Бик күңелле чаклар булды. Яшь чаклар, студент чаклар. Тулай торакта анда бит инде бар нәрсә дә бергә, кухня бергә, ванналар бергә бит инде, санузеллар бергә. Шулай итеп бер хатын ванна кирип ята икән. Тегендә ишек бит инде, ишек өстендә тәрәзәләр. Хәзер бер күрше мужик чыкканда, урындыкка басканда, тегендә тәрәзәдән кары икән инде. Теге хатын сизеп алганда, нәрсә? Әллә шәрә хатын күргәнең юкмы дип әйтә. Теге мужик карап торганда, юк, шәрә хатын күргәнем бар да, мин карыйм син кемнең сагыны белән юнасың микән дип әйтә. Достар, концертның уңышлы узуы ул әле тагын администраторлардан тора. Аларда бик зур вазифа. Менә аларның берсе Лилия, ничек хәлләр? Менә театраль солянка, татарча солянкадан нәрсә белән аерыла? Әлбәттә инде театраль солянка проекты кызыграк. Җырчыларга үзләренә дә актер буларак уйнарга бик күңелле дип уйлыйм мин. Һәм дә инде атмосфера да җиңелрәк. Артистлар артыннан күп вакытта аларны эзләп йөрергә кирәк бит инде. Театраль солянкада да шулаймы, татарча солянкада да шулай юкмы? Туйдырмыйлармы алар сезне? Юк, без аларны бик яратабыз. Һәм дә инде театраль солянкада алар үзләрен бик үзләренә кызык булгач, алар инде бик актив, үз вакытында чыгалар, киләләр, әйтәләр, сүзләрен инде беләләр, һәм дә инде алар бик ответственныйлар. Беренче июньдә ТМТV каналында зур телевизион хәйрия марафоны узды. Әлеге марафонда җыелган барлык акчалар партнерларының һәм артистларның бүләкләре НАС хәйрия фондына юлланды. Киләсе репортажда без әлеге фондның тәрбияләнүчеләре белән якынрак танышып үтербез һәм алар белән бергә бәләкәй бәйрәм сәяхәтенә чакырырбыз. Сәлам дуслар, күптән түгел ТМТV каналында зур марафон үткәрелде. Барлык җыелган акчалар НАС хәйрия фондына күчерелде. Без бүген НАС хәйрия фонды белән балалар өчен оештырылган зур сәяхәткә кузгалачакбыз. Идел буенча теплоходта йөзү, зоопаркта зур матур җәнлекләрне күрү күп балаларның зур хыялы. Әлеге репортажда без балаларның эмоцияларын күрсәтергә тырышачакбыз. Сәяхәткә бергә кузгалыйк дуслар. 150-дән артык ятим, инвалид балалар, күп балалы мохтаҗ гаиләләр барысы да бүгенге чарага чакырылган кунаклар. 20 елдан артык мондый бәйрәмне 1 июньгә багышлап НАС хәйрия фонды оештыра. Спас, Балташ, Әтнә, Саба, Питрәш, Кайбыш һәм Казан балалары бүген барысы да Идел буенча сәяхәт кылачак. Сәлам дустым, исемең ничек, кайсы яклардан килдең? Тимур, Саба районыннан. Минем исемем Гөлзирә. Мин Әминә. Әтнә районыннан, Березкә авылыннан. Меня зовут Ксюша, из Челячинского района. Минем исемем Сәмирә. Мин Саба районыннан, Сабабаш авылыннан килдем. Дилара, Әтнә районыннан. Альмира, Әтнә районыннан, Ылымәңгәл авылында. Сабабаш авылыннан, Сабинский районыннан килдем. Дилә инде безнең зур кыз 4-нче классны бетергән һәм 1-нче тапкыр теплоходта йөзә. Дилә, ничек сиңа теплоходта? Миңа бик әйбәт, бик шәй.
Ксюша, ты первый раз катаешься на теплоходе? Да, первый раз. И первое ощущение это незабываемо, потому что такой вид красивый, море, чайки. И с погодой тоже повезло. Солнышко светит, нам не холодно. Менә ерактан карап торганда менә дулкыннары бик матур булып тора. Как бы я поехала сюда своим лучшим другом, мне здесь нравится все. То есть, как бы он мне все тут рассказывает, потому что он здесь уже был. Интересно. Везде так смотришь на воду. Да, никогда не плавала, то есть интересно. Новые фотки, считай. Много лайков будет. В Инстаграме все выложишь, да? Нет, ВКонтакте. Без беренче тапкыр язабыз, монда кызык, яңа дуслар таптык. Төрле җирләрне күрдең. Төрле уеннар уйнаталар. Миңа бик шәп монда, матур эмоциялар. Син бүген үзеңә яңа дуслар таптыңмы менә бу шарада, бәйрәмдә? Таныштыңмы кем белән? Юк. Танышасың килмиме кызлар белән? Ник инде? Белмим. Таптым. Танышып өлгердең инде, әйме? Номерлар алдыңмы соң әле? Юк. Конечно, тут очень много детей, и со всеми хочется познакомиться, и нашла новых друзей, новых знакомых. Я познакомился с новыми друзьями, и они все любят спорт. Ты хочешь еще раз туда приехать? Хочу. Синең бит инде бүген беренче көн каникул, әйме? Син кайларга ял итәргә уйлыйсың барырга, яисә инде синең җәйгә планнарың нинди? Менә нәрсә берәр лагерьга барасым килә. Планы большие. Это в первую очередь, конечно, отдохнуть. Ну, наверное, найти новых знакомых, посещать новые места. Фәрдә апага Казанга барам, аннан соң Солицка барам. Без Мәскәүгә барабыз гаилә белән. На лето я хочу поехать в Чебоксары, купаться, отдыхать. Я поеду в болгарскую смену в лагерь, потому что это смена спортивная, то есть я увлекаюсь спортом. Вот из-за этого и я еду с лучшими друзьями в этот лагерь. Все ради них. Мин Этьене белән барырга телим. Мәсәлән, без Солицк дигән шәһәргә барабыз. Арсын әнием белән, иң ярткан әнием белән Казанга. Тимур, әйтеп үз әле, синең тормышта зур хыялың нинди икән ул? Сер итеп ач әле безгә. Тормышта иң зур хыялым минем полиция булып эшләргә. Ни өчен? Белмим. Үзем шулай итеп мин кичкенә вакыттан бирле уйладым. Мәктәпне гел бишегә генә бетергә, золотыга, аннан соң МВДга керергә. Мин һаман кичкенә чакта да менә бу җирдә буласым килгән инде. Минем Хыялың шуңа ашты инде. Я хочу полететь в космос. Сезнең зур хыялларыгыз нинди, кызлар? Мин Кыш бабайны күрәсе килә иде. Син Кыш бабайдан быел нәрсә сорадың? Нәрсә алып килде ул сиңа? Әйт әле, Әминә. Ул миңа алып килгән алкала. Алкалар. Быел нәрсә сорарга уйлыйсың? Телефонмы, смартфонмы, айфонмы? Телефон. Нинди инде? Айфон. Планшет. Бирдеңме соң Кыш бабай сиңа? Быел тагын сорыйсыңмы? Сиңа планшетны Кыш бабай алып килдеме соң? Алып киләчәктер 2 елга. Ну, әти алган инде миңа. Быел яңа елга нинди бүләк сорадың Кыш бабайдан? Бүләк сорамадым инде. Сорамадым. Нинди теләк? Әнием сау, сәламәт, һәм әтием булсын. Минем өчен Кыш бабай ул әтием. Синең өчен Кыш бабай кем ул? Әти-әнием. Бүгін балалар бик күп конкурстарда катнаштылар, һәм инде Снежана һәм Егор менә шундый бер матур рәсем ясадылар. Расскажите, что здесь нарисовано и что вы хотели этим сказать? Здесь нарисован Винни-Пух. Мы нарисовали с того Винни-Пух из мультика. Винни-Пух из мультика. Вот. Мы нарисовали из-за того, что он очень добру, этот мультик. Он очень смешной и забавный. Нас Хайрия фондының җитәкчесе Нурания Фирдабаевна җитәкчесе менә монда безнең белән. Менә сез канәгатьме? Балаларны җыйдык, балалар белән бергә бит инде хәзер. Ие, шул бик шатмын. Бүген килде безгә монда 7 районнан балалар. Аларны ничек сайлап алдыгыз? Нинди критерийлар бармы соң әллә? Ну без сайлап алдык ничек? Безнең бит ятим һәм инвалид балалар фонды. Һәм дә без күп балалы семьяларга да булышабыз. Аннары менә интернат балалары да килде, теге приют балалары да килде. Хәзер бит проблема аларның районда шул автобус белән ГЛОНАСС дигән нәрсә бар бит инде.
Менә аннары менә хәзер монда бер приют, поэтому приютлар килде, аларның возможностьлары бар. Күп балалы гаиләнең анасы Лида апа, сез кайсы яклардан килдегез? Ничәү килдегез? Теләче районнан килдек без монда. 5 бала белән килдем мин монда. Алланың биргәненә шөкер, бик зур рәхмәт бу фондка. Лида апа, менә инде сезнең иң кичкенә балагызга ничә яшь? Минем иң кечкенәсенә 30 яшь, олысына 45 яшь инде. Бу 6-нчы бала итеп алынды инде минем бу балам. Аңар 14 яшь паспорт алды быел, Алланың биргәненә шөкер. Нурания апа, менә мондай бәйрәмнәрне бик еш үткәрәсезме сез? Мондый бәйрәмнәрне менә День защитага ел сайын уздырабыз без. Менә 20 елдан артык инде. Аннары менә шул балаларның күңелләрен күреп, менә үземнең күңелем күтәрелә. Мондый бәйрәмнәрдә балаларны еш иртәсезме, чакырасызмы? Әйе, чакырган вакытта, һәр вакытта да килмичә калганыбыз юк инде. Һәр вакытта да балаларыбызны җыеп алып чыгабыз. Нинди балалар белән күбрәк эшлисез? Безнең категорияга многодетныйларында опекунский семьялар керде. Менә бүгенге вакытта да опекунский семьялар белән многодетный балалар белән килдек. Нурания апа, менә балаларга ярдәм итү йөзеннән ТМТV каналы зур марафон үткәрде 1 июнь көнне. Барлык җыелган акчалар инде Алла бирсә Наз хәйрия фондына күчереләчәк. Барлык акчаларны сез нишләргә уйлыйсыз? Ниндирәк аларны кулланырга уйлыйсыз? Менә безнең акция уза лето, зима, весна, осень. И менә шул менә хәзер лето башлана. Беренче акция безнең менә шул менә шул не булды инде. День защиты детей. Ай сайын без берәр нәрсә уздырабыз. Менә акча булса, мин тик тормыйм. Я менә дельфинарий белән сөйләшәм. Һәр балага бүләк алабыз. Аннары менә шундый нуждающимся семьям без әйберләр алабыз, җибәрәбез. Белгәнемчә, әле марафонның партнерлары Татарстан китап нәшрияты һәм инде Мир кинотеатры уенчыклар китапларда сезгә тәкъдим итте. Аларны сез инде аларга хуҗаларын таптыгызмы? Балаларга бирдегезме? Менә тараттык хәзер менә китапларны, автобусларны, бөтен балаларына, район балаларына да кем килә алмаган, алар бөтенесе дә таратачак. Дуслар, Идел буенча инде сәяхәтебез ахырына якынлашты. Хәзер без балалар белән зоопаркка юл тотачакбыз. Динә, син зоопаркта хәзер менә нинди җәнлекләрне күрдең, кайсылары ошады? Миңа бик енот ошады. Ни өчен сиңа ошады ул? Ой, йомшак кына күренә, менә мотор кичкенә. Денис, син нинди җәнлекләрне бүген күрдең? Тигр, лев. А когда ты вырастешь, каких животных ты бы хотел иметь у себя дома? Например, киску. Почему? Потому что она очень добрая. ТМТВда зур хәйрия марафоны тәмамланса да, 34-34 кыска номеры һәм хәзер сез экраннарда күргән реквизитлар әле эшләячәк. Рамазан ае алдыннан вакытыгызны кызганмыйча, әлеге мизгелдә сез дә изге эш кыла аласыз. Спасибо, что пригласили. Чудесный праздник, очень нравится. Я хочу пожелать, чтобы они не болели, были так здоровыми и ездили в разные страны. Я желаю любви, здоровья, счастья. И главное, чтобы на следующий год вы были как бы отличниками, ударниками. Чтобы никогда не болели, счастья и всего самого лучшего. Мин аларга исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, гөр шулай матур, күңелле булсыннар, анарсы бик күп дуслар тапсыннар. Без Наз хәйрия фондына бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм дә инде яңадан шундый очрашуларны көтеп калабыз. Яхшылык эшләргә тырышыгыз. Дөньяга без мәңгегә килмәгән, яхшылык ул җирдә ятмый. Барбер менә балаларның күңелен күрсәң, ул бит менә тәнгә рәхәт шикелле булып китә.
Шулай итеп, күз ачып йомганчы сау буллашырга да вакыт килеп җитте. Бүген яңгыраган яңалыкларны һәм башкаларын сез TMTV каналының официаль сайтында яки ВКонтакте официаль төркемдә карый аласыз. Ә мин Ландыш Нигъматҗанова киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән сау булашам. TMTV белән булыгыз. TMTVдан аерылмагыз. Пока-пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.